Мәхәббәтне исбат итеп, пар балдаклар кигәнсез, бер-береңә саф булырга вәгъдәләрне биргәнсез. Пар балдаклар насыйп булсын, берсен-берсе сөйгәнгә, бер-береңә туры карап, без тең ярлар дигәнгә. Гомер юлын үтегез, җилдә улар булмый калмас, барына да түзегез. Кулыгыздан пар балдаклар бер үк төшә күрмәсен, йөрәкләрне ишетерлек язмыш җиле үтмәсен. Пар балдаклар Кадерле кәләш белән кияү, чәчәк атсын, җимеш бирсен мәхәббәт гөлләрегез. Бәхет белән балкып торсын һәр вакыт йөзләрегез.